Айгөл Әхмәтғалиева. Ул юғалмады. Ул бу юлы да китмәскә дип кайтты. Бу юлы да ирнең аякларына йыгыла-йыгыла гафу сорады. Бүтән бер кайчанда тамчы да дип антлар ичте. Чираттагы тукран тәүбәсе икәнен бик яхшы аңласа да, ир аны кумады. Кем белә, бәлки аның күңелендә бу юлы да тагын кичкенә генә булса да өмет уты яктырып алгандыр. Малай исә сөенергә дә, киенергә дә белмәде. Үзәк өзгеч дәрәҗәдә якын да, һәм шул ук дәрәҗәдә читтә тоелган әнисенең кабат ишек бусагасында пәйда булуы инде күнеккән тормыш агышын башыннан аягына кадәр үзгәртәчәген сабый йөрәге белән тыйымлап, үз алдына җыерылып куйды. Әнисе кочагын җәеп янына якынлашкач та, аңа каршы томырылмады. Сыеныр пычмак эзләгәндәй, як-ягына каранды. Улыкаем, мин кайттым бит. Бөтенләйгә кайттым. Я, чәчеңнән булса да сыйпыйм инде. Малай баскан урыныннан кыймшанмады. Элекке чак булса, айлар буе югалып йөргән әнисенең өйгә кайтуын зур бер сөенеч дип кабул итәр. Аның итәгенә сарылып, шатлыгыннан үрле-кырлы сикерер иде. Әмма соңгы елларда малай вакытыннан иртә алгайды. Ул инде ваемсыз нарасый бала түгел. Йөзенә күпне күргән аксакаллар уйчанлыгы иңгән, җуелмый торган сагыш сөреме ягылган иде. Ана кешенең баласына сузылган куллары яралы кош канатыдай салынып төште. Малай диван пычмагындагы мәктәп сумкасын эләктереп, кырт борылды да өйдән чыгып китте. Нәрсә, миңа каршы кытыртып бетердеңме? Хатынның тавышы кырлыгып чыкты. Ул инде бәләкәй бала түгел, барысын да үзе аңлый. Тәмәкене бер кайчанда өй эчендә тартмаган ир газ плитәсе янындагы шырпы кабына үрелде. Бираздан бар игътибарын алкаланып чыккан тәмәке төтененә юнәлтеп, бик озак шунда текәлеп торды. Сукыр бер тиенең дә калмадымы? Шуңа кайттыңмы? Хатынның каш кирпекләре дерелдәп куйды. Җавап кайтармады. Стенага беркетелгән көзгедән тәүге кат күргән шикелле үзенең төс кыяфәтен күзәтте. Кайчандыр каралы-сарылы эзләр итеп буятылган чәче соңгырада бөтенләй тарак күрмәгәндәй укмашып бидрәләнгән. Кыска җиңле соры күлмәге тәмам искереп, сизри үк башлаган икән. Бил кайышы булырга тиеш урында җөе дә сүтелеп киткән. Күз төпләренә вак-вак буразна булып җыерчыклар сибелгән. Алар күгелҗем кызыл су төскә кереп, хатынны шактый картайтып күрсәтә иде. Ә бит аңа хатын янә дертләп китте. 35 яшь кенә тулып өлгерде ләбаса. Күз карашы көзгедән аррак стенага беркетелгән сүрәткә йөгерде. Билгә тиклем төшкән толымнарга күмелеп утырган бәхетле парның да күзләреннән елмаю качкан күк тоелды. Малай ишекне ачып кергәндә дәреснең башланган гына мәле иде. Укытучы аның борын астыннан гына исәнләшеп, соңгы партага чүмәшүенә шелтәле карап алды. Әмма ни гаҗәп, кисәтү ясамады. Малай сумкасыннан дәфтәр каләм чыгарып алдына куйды. Ярты гәүдәсе белән партага сузылып яткан күршесе ярым уяу, ярым йокылы кыяфәттә сәлам биргәндәй баш какты. Малай аңа көлемсерәп тә, кызганып та карап куйды. Иптәшенең 4 көн буе көтү көтеп, тәмам арып-талып мәктәпкә килгәнен белә иде. Укытучының дөньядагы төрле диннәр турында сөйләгәне үзенең дә колагына чалынып кына китте. Уйлары анда, өйдә иде. Бер мәлне сыйныфның гыш килеп нидер сөйләшүе аны аңга китерде. Быел гына мәктәпкә килгән яшь укытучы үзе белгән кадәренчә дин тәгълиматы, иҗмах һәм тәмух турында аңлата икән. Күршесе дә гәүдәсен турайтып утырды. Апа, иҗмахта сыерлар, сарыклар бармы икән ул? Уе белән әле дә булса көтү көтеп йөргән баланың сорауы бик тә ихлас яңгырады. Аның сүзләрен ишетеп, сыйныф дәррәү килеп көлешеп алды. Укытучы гына сагаеп калды. Сорауны уенга борырга тырышып, бардыр инде, булмый калмас дию белән шикләнде. Әлеге җавап сорау бирүчегә ошап бетмәде. Ул, «Эй, анда да көтү көтеп җәфаланасы була икән», диде дә, янә парта өстенә сузылып ятты.
Малай үзенең инде шактый кыскарган, җиләре сыпылып чыккан күлмәк җиңенә текәлеп торды да, терсәге белән дык итеп күршесенә төртте. Аңа үзенең серен, яңалыгын кем белән дә булса бүлешү кирәк иде. «Минем әни кайтты», дип пышылдады ул күршесенең колагына иелә төшеп. Тегесе күзләрен ачты да, бер дә исе китмичә, «Әй, тагын китәр әле», диде. Яна кирфекләрен төшерде. Малайның күзләренә кинәт кенә яшь тыгылды. Җитмәсә, сөйләшеп утыруларынамы, әллә баягы бер катлы сораугамы ачуы чыккан укытучы аларга кисәтү ясады. Күршесе башын күтәреп, «Апа, аның әнисе кайткан», дип кычкырып әйтеп куйды. Әниләр кайтырга тиеш инде ул. Моның нәкъ менә шулай булырга тиешлегенә катгый инанган кыяфәттә укытучы үз сүзен раслап ияк какты. Баягы сотлык яшь тамчылары кайнарланып, инде бит очларын пешерә башлады. Малай аларны йодрыгы белән сөртеп алды да, кисәк кенә урыныннан кузгалды. Ишеккә атылды. Ишек катына җиткәч, бар дөньясына рәнҗү һәм нәфрәт тулы күзләрен мөлдерәтеп, укытучыга борылды. «Әниләр, эчмәскә тиеш!